Һәм бүгенге ахыргы хәдис Ган фадалат Ган фадалата ибн Губайд Губайд радияллаһу анху. Фадал ибн Губайд радияллаһу анху хәбәр итә. Әннәху сәмига Расулаллаһ бер вакыт ул Аллаһның илчесен саллаллаһу алейхи ва сәлләм болай дип әйткәнен ишетә. Әфләһа мән худия. قليل لماذا قليل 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 عدد عدد الشاهدين قليل لماذا طيب әйтә бер вакыт мин Аллаһның илчесенең болай дип әйткәнен ишеттем ди афлаха ман худия иля ислам хаза ләйсә ләкә я валад анта унзур иля хуна Яңадан укыйбыз. Ган Фадалат ибн Губайд радияллаһу анху хәбәр итә, э, Фадал ибн Губайд хәбәр итә, аннаху самига Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт ул Аллаһның илчесен болай дип әйткән ишетә. Әфләха ман худия иләл ислам. Ислам диненә э, ничек була инде ул? Ислам диненнән, ислам юлыннан алып барылган кеше уңышка иреште. Кемне Аллаһ туры юлга бастырды, Бу кеше уңышка иреште. Ва кана гайшуху кафафан ва канага бихи. Һәм шулай ук үзенең мул тормышта яшәгән һәм булганына канәгать булган кешеләр уңышка иреште дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шейх әйтә, وهذا الحديث فيه دليل صريح على أن الفلاح في الدنيا والآخرة لا يكون إلا بالإسلام. Һәм бу хәдис апачык дәлил булып тора. Исламнан башка ислам диненә кермичә кеше бу дөньяда да ахирәттә дә бәхетле була алмаячак. Ул телевизорларда, ул инстаграмнарда күпме генә карасагыз да, кешеләрнең ничек бәхетле тормыш иткәннәренең Аллаһка ышанмаучы. Бу барысы ялган. Бу барысы ялган. Кешеләр инстаграм, инстаграмнарга, төрле соцсетьларга, телевизорга беркайчан да үзенең авырып ятканын җибәрми. Беркайчан да үзенең хатыны ире белән талашканын җибәрми. Беркайчан да үзенең баласының аңа каршы әйткәнен җибәрми. Ул бары тик үзенең матур мизгелләрен генә җибәрә. Үзенең матур мизгелләрен, кайда ул тәмле ашый, кайда ул сәяхәт кыла, кайда ул нәрсә һәм кешеләр шуның белән алдаланып, хисләнеп утыралар. Бу бит барысы да ялган. Шуңа күрә чын бәхет кайда? Чын бәхет ислам динендә генә. Күпме генә әллә нинди, әллә нинди видеолар җибәрсәләр дигән, ислам динендә кеше булмаса, аның бәхете юк. Бу кешенең бәхете юк, аның эчендә нәрсә булганын ул үзе генә була. Шулай ук мөселман кешесе эчендә нинди бәхет мизгелләре тойганын, бәхет тойгылары тойганын моны бары тик исламда булган кеше генә аңлый. Моны бары тик исламда булган кеше генә аңлый. Ва хакыйкатул ислам аль-истисламу лиллахи газза ва җәл бит таухид. Һәм һәм без әйтәбез, ислам динендә булу. Хакыйкатьтә ислам динендә булу нәрсә соң ул? Нәрсә соң ислам динендә булу? Иң беренче әл-истисламу лиллахи бит тәүхид, ягъни исламга тәүхид белән бирелү. Исламга тәүхид белән бирелү. Вәл инкияду лаху бит тага. Шулай ук аның әмерләренә буйсыну, иярү, ягъни исламда килгән әмерләргә буйсыну, иярү, аларны үтәү. Вәл хулусу минәш ширк. Һәм шулай ук ширктән арыну. Вәл бараату минху ва мин ахлихи. Һәм инде ширктән һәм ширкне кылган әһелләрдән ваз кичү. Менә ул исламның асылы, исламның хакыйкате. Вәл хулусу минәл бидаги ва ахлиха. Шулай ук бидагаттан арыну, бидагаттан арыну, ягъни дингә керткән яңалыклардан арыну һәм бидагат кылган кешеләрдән ерагаю. Фәмән рузикал ислам бимагнаху сахих һәм кем дә кем чын ислам дине белән ризыкланды икән, дөрес пәйгамбәребезнең юлы белән. Фақад хазал хайрил кәсир вәл ахирал вафир, вәл аҗрил вафир. Бик зур, бик зур уңышка иреште. Бик зур отышка һәм уңышка иреште. Шуңа күрә ислам дине, әгәр дә сез бүген ислам динендә булган кешене һәм бу кешене бәхетсез итеп күрәсез икән, ислам динендә булып бу кешене бәхетсез итеп күрәсез икән, монда моның сәбәбе нәрсәдә? Бу бит ислам динендә, без, без бит әйттек, ислам динендә булган кеше бәхетле дидек. Нәрсә моның сәбәбе нәрсәдә? А? А? Бер сүз белән. Бер сүз белән. Бу кеше чын ислам динендә түгел. Бу кеше чын ислам динендә түгел. Әйе, ул ислам динендә, ләкин чын ислам динендә түгел. Чын ислам дине нинди ул? Коръән вә сөннәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлам килгән ислам дине белән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлам килгән ислам дине белән, безнең бабаларыбыз белән без бабаларыбыздан ишеткән ислам дине дә түгел. Күршеләребездән ишеткән ислам дине дә түгел, әти-әниләребездән алган ислам дине дә түгел, безнең мәчеттә алган ислам дине дә түгел, безнең мәзхәбтә килгән ислам дине дә түгел. Нинди ислам дине? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм килгән ислам дине. Аңладыгызмы? Шул вакытта гына кеше чын ислам динен, чын ислам диненең ләззәтен тоячак үзенең йөрәгендә. Аңладыгызмы? Пәйгамбәребезнең юлыннан барган очракта гына. Э, Таиб. Ва каулюху, шулай ук э, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи сүзләре ва рузикал кафафан бимана угтия минар ризки ма якфиһи. Ягъни шулай ук нәрсә әйтте? Э, бу хәдиснең ничек безнең мәгънәсе? Кем уңышка ирешә? Мул тормышта яшәгән. Һәм мул тормышта яшәүнең мәгънәсе бу кешегә, бу кешегә көнлек җитәрлек ризык биргән. Ягъни аңа менә ашарына җитәрлек, киенеренә, торырына җитәрлек аңа ризык бирелгән. Э, ва югинуху галя кыями би ваҗибатихи дөнья ва э, дөньявия. Һәм бу ризык аңа биргән, чөнки ни өчен биргән аңа ризык? Ягъни аңа шушы Аллаһ әҗир, Аллаһ әмер иткән нәрсәләрне үтәргә көч алыр өчен аңа ризык бирелгән. Аңладыгызмы? Әллә нинди, әллә нинди зур биналар салыр өчен түгел. Вәләм яҗзи Ага. Ва кана радиян бизалик. Һәм бу кеше үзенең булган нәрсәсе белән риза, разый, разый. Вәләм юҗза һәм ул э, борчылмый бер нәрсәгәдән. Вәләм юсхат һәм ул э, ачуланмый. Вә фил хадиси сахих мән асбаха аминан фи сәрбихи. Һәм икенче бер хәдистә килә, кем дә кем үзенең өендә тынычсыз, борчусыз уяна икән, мугафан фи бәдәнихи һәм үзенең тәнендә ул үзе сау сәламәт авырмый, гиндәху куту яуми яумихи һәм аның бер көнгә ашарлык ризыгы бар икән, фәкәәннәмә хизәт ләху әд-дунья э, бихазафириха. Бу кешегә бөтен дөнья биргән шикелле була. Бу кешегә бөтен дөнья биргән шикелле. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтәбез, игътибар итегез. Әгәр син уяндың икән, тыныч син. Кайгың юк синең йөрәгеңдә. Сине бер нәрсә борчымый. Балаларың да исән сау, башкасы да. Сау сәламәт, авыруң юк. Һәм бер көнлек ашарга ризыгың бар. Синнән дә бәхетле кеше юк. Синнән дә бәхетле кеше юк, сиңа бөтен дөнья бирелгән сыман, сиңа бөтен дөнья бирелгән сыман. Шуңа күрә гаҗәпләнәсең бүген, субханалла. Шуңа күрә гаҗәпләнәсең бүген сау, сәламәт булган, ислам динендә булган, сау, сәламәт балалары, торырына баш өстендә түбәсе бар, ире бар, хатыны бар. Саулыгы бар, һәм шушы кеше үзенең тормышы белән риза түгел. Һәм шушы кеше үзенең тормышы белән риза түгел, гаҗәпләнәсең. Бу ислам диненә каршы килә. Галимнәр әйтә, мондый кеше Аллаһ белән риза түгел. Мондый кеше Аллаһ белән һәм аның тәкъдире белән риза түгел. Шуңа күрә әгәр син бүген сау сәламәт икәнсең, ислам динендә икәнсең, тынычлыкта икәнсең, балаларың исән сау, үзең исән сау, ирең бар, хатының бар, торырга йортың бар, Синнән дә бәхетле кеше юк. Синнән дә бәхетле кеше юк. Аллаһка шөкер ит һәм сиңа Аллаһ тагын да арттырып бирәчәк. Аллаһка шөкер ит һәм сиңа Аллаһ тагын да арттырып бирәчәк. Әгәр ризасызлык бирдерсәң, шушы булган нәрсәдән дә мәхрүм калуың бар. Шушы булган нәрсәдән дә мәхрүм калуың бар. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, канәгать булуның иң зур сәбәбе, иң яхшы сәбәбе нинди? Үзеңнән түбән булган кешеләргә карау. Гел үзеңнән түбән булган кешеләргә карау. Әгәр синең, мәсәлән, бер генә аягың икән, Алла сакласын, бөтенләй аяксыз булган кешеләргә кара. Әгәр синең бәләкәй йортың гына бар икән, ике тәрәзле, бөтенләй йортсыз кешеләргә кара. Әгәр синең, мәсәлән, э, башкасы башкасы икән, шушы нәрсә булмаган кешеләргә кара. Һәм шул вакытта иң бәхетле, иң канәгатьле. кешегә әйләнерсең һәм шөкер итәрсең шуннан соң һәм сиңа Аллаһ тагын да арттырып бирер. Сиңа Аллаһ тагын да арттырып бирер. Әгәр шөкер итмәсәң, шөкер итмәсәң, шушы ике тәрәзле йортыңнан да мәхрүм калуың бар. Әгәр шөкер итмәсәң, шушы э, булган, әз генә булган нәрсәдән дә мәхрүм калуың бар. Һәм инде шушы урында бүген тукталырбыз. Субханак Аллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.